إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه Барша галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер хак илаһыбыз булган Аллаһ субханаху ва хак тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Ва лaqad wassayna utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Дәреслектә сезгә кадәр яшәгән китап әһелләре булган халыкларны да һәм сезне дә васият кылып, сезгә дә васият итеп, әмер итеп әйтәмен, тақва булыгыз Аллаһка диде, әмерләренә буйсыныгыз, тыйганнарыннан Аллаһының тыелыгыз диде. Азиз кардәшләрем, дөнья тормышы ничек кенә матур булса да, бу зиннәтләр безне алдамасын. Дөнья нигъмәтләре кай вакыт безне үзенә тартып, кызыктырып торса да, иманыбызга һәр вакыт тугры калыйк, Раббыбызга тақва булыйк, аның әмерләренә буйсыныйк, аның харамнарыннан тыелыйк. Тақвалыкны саклаганда гына дөньяда булган тормышыбызның бәрәкәте булачак. Дөньяда Аллаһ Тәгалә безгә иминлек бирәчәк һәм тақвалык әһелләренә генә Раббым Аллаһ кабердә дә, кыямәттә дә, ахирәттә дә үзенең рәхмәтен насип итеп, аларны газаптан имин кылачак. Азиз кардәшләрем, сезләргә бүген Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям безгә мирас итеп калдырган алук бер хадисне укып китәсем килә. Әлеге хадистә ахыр пәйгамбәр бөтен кешелекне 3 нәрсәдән кисәтте. 3 нәрсәдән ярак торыгыз дип кисәтте, алардан сакланырга чакырды. Һәм бәндә шул эшнең берсен генә кылса да, кыямәт көнендә аның аягы җәһәннәмгә басмый калмаячак. Адам баласы шушы эшнең берсен генә кылса да, Алла сакласын, ул шушы эшнең берсе сәбәпле дә Аллаһның җәһәннәменә кирергә мөмкин. Әлеге хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бәндәләрнең бер яктан матди, материаль мәслихәтләрен күтәрә, материаль кыйммәтләрен күтәрә. Икенче яктан Аллаһның илчесе рухи хакларга да кагылып китә. Күпләр шушы хакларга җиңел карыйлар, аларны ихтибарсыз калдыралар. Бухари, Муслим риваятларында килә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Кайсы гына кеше белә торып, белмичә түгел, белә торып, үзенең газиз атасыннан башкага үзен нисбәт кылса, ягъни үз атасыннан баш тартып, мин фәләннең улы, ул минем әти дип әйтсә, ул күфрлек кыла ди. Ул күфрлек кыла ди. Һәм кем үзенеке булмаганны, ул аныкы түгел, әмма ләкин ул минеке дип әйтә, ул бездән түгел. Ул безнең өммәттән түгел, һәм ул үзенең кайтасы урынын җәһәннәмнән әзерләсен ди. Ягъни аның кайтасы урыны утта булыр ди. Һәм кемдә кем бер кардәшенә син кафир, син Аллаһның дошманы дип әйтсә, һәм ул кардәше кафир һәм Аллаһның дошманы булып чыкмаса, аның бу гаипләве, аның бу исеме үзенә әйләнеп кайтачак ди. Бу хадис Бухари, Муслим риваятында килә. Менә шушы 3 кечкенә генә насихәттә, кыска гына насихәттә сөекле пәйгамбәрбез иң беренче ата-ана хакын искә алды. Ата-ана, әби, бабай, синең нәсәбең, ягъни нәрсә ул нәсел? Нәсел синең улың, синең балаң, синең оныгың һәм алга таба. Нәсәб
ул синең бабаң, синең әтиең, синең бабаларың. Менә кем шушы нәсел-нәсәпләрне, хәтта безнең исем, фамилияларыбыз белән уйнарга ярамый дип кисәтте. Һәм икенчесе җәмәгать кеше малына кул сузу, кеше хакына кул сузу, адәмнәр хакына зулымлык белән керү. Һәм өченче насихат Аллаһының бәндәләрен дәлилсез, нигезсез рәвештә адашуда гаепләү. Һәм иң куркынычы бу гаепләүләрнең син күферлектә, син кафир дип чыгару. Менә шушы 3 нәрсәдән сөйкле пәйгамбәребез безне кисәтте. Һәм иң беренчесе җәмәгать нәсел-нәсәпләр белән уйнау. Аллаһ Тәгалә теләде, без сезнең белән әти-әниләребездән тудык. Әгәр Аллаһ теләсә, ва хуа аля кулли шайин кадир, Аллаһның көче җитә, без бөтенебез дә Адәм белән Хава кебек каяндыр күктән генә килеп төшер идек тә, күптер Аллаһ безгә күпме язган гомеребезне үткәрер идек тә кайтып китер идек. Шулай бит. Әмма ләкин Аллаһның хикмәте шунда булды. Әтиебез, әниебез бер-берсен табып, кавышып, без әтиебез белән әниебездән сабый бала булып бу дөньяга килдек. Һәм алар да нәкъ шул юл белән килгәннәр. Шуңа күрә безнең әти-әниебез булган кебек, әбиебез, бабабыз бар. Аларның әти-әниләре, ягъни безнең нәсәбебез, нәсел шәҗәрәсе бар. Һәм Аллаһ насип итсә, ул безгә дәген үзебезнең гаиләләребезне табып, үзебезнең балаларыбызны, аныкларыбызны, ягъни шушы нәселне Аллаһ Тәгалә дәвам итәргә насип итә. Һәм менә ислам динендә ата-ана, әби, бабай, ул, анык, кыз, менә шушы нәсел, нәсәп дигән нәрсәләр бик зур ихтирамга лаек. Бик зур ихтирамга лаек. Хәтта шушы нәсел, нәсәпләрне саклау, ул безнең үстебездә зур бурыч, фарыз булып тора. Һәм нәсел, нәсәпләрне үзә торган, җимерә торган нәрсәләр гынах булып тора. Нишен зина, зур, харам, кабахат эш булды? Аның сәбәпләре күп. Әмма ләкин аның бер сәбәбе, әгәр дә гаиләгә зина килеп керсә, бу нишли нәсел шәҗәрәсе кырый башлый. Ягъни нәселләр үзелә, нәсел, нәсәпләр җимерелә. Шуңа күрә менә бу нәрсә исламда ихтибарга лаек булган нәрсә булып тора. Әгәр дә кеше шушы нәсәпләр белән, әти, әни, әби, бабай исемнәре белән уйнап, әгәр дә ул үзен башка бер нәселгә такса, мин бу нәселдән түгел, мин бу нәселдән дип әйтсә, төрле максат белән, бәлки мал-мөлкәтен арттыру өчен, бәлки дөньяда ниндидер дәрәҗәгә ирешү өчен, әгәр дә ул башкага нисбәт итсә, димәк ул нишли? Ул үзенең атасыннан баш тартучы була. Ул үзенең бабасыннан баш тартучы була. Һәм үзенең милләтеннән, үзенең халкыннан баш тартучы була. Һәм гарәпләрдә җаһилият чорында шундый гадәт булган. Әгәр дә алар икенче берәүнең баласын алсалар үзләренә, бәлки ул ятим булгандыр, бәлки ул беркемгә кирәк булмагандыр, мөһим түгел. Ничек кенә булмасын, әгәр дә ул шит баланы үз гаиләсенә керткән икән, алар шундук үз исемнәрен биргәннәр. Бу минем үз балам дип, ягъни үзенең исемен, безнеңчә әйткәндә инде отчествоны, фамилияны бирә торган булганнар. Шулай итеп, бу баланың үз нәсәбен, үз атасын, үз бабаларын юкка чыгарганнар. Шул вакыт Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә аят индерә, Ахзаб сүрәсендә 4-5 аятлар Аллаһ Тәгалә әйтә: "Уд'уһум лиабаихим" ди. Шушы улларыгызны үз аталарының исеме белән чакырыгыз ди. Ягъни аларга үз аталарының исемен бирегез ди, үзегезнекен түгел. Һәм нәрсә ди? Хуа aqsatu индаллаһ. Һәм бу Аллаһ каршында дөресрәк һәм гадилрәк ди. Гадилрәк ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хәтта син асрамага бала алсаң да, ул ятим баламы, башка ниндидер сәбәп белән сиңа төшкән икән, бу минем балам һәм аның атасы мин дип, аның отчествосын биреп булмый. Ни өчен? Чөнки ул асылда аның үзенең атасы, үзенең нәсәбе бар. Шуңа күрә үзен башка бер атага нисбәт кылучы, әйткәнебезчә, үз атасыннан баш тарта, ата-анасын рәнҗетә һәм кешеләрне алдап харамга керә. Һәм әлбәттә сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кисәтеп әйтте, ул күфрлек кыла диде. Ул күфрлек кыла диде. Әгәр дә бер кеше байлыгын арттыру нияте белән, әгәр дә ул үз нәселеннән баш тартса һәм үзен башка нәселгә такса, Аллаһ аны факирлеккә төшерәчәк. Әгәр дә бер кеше дәрәҗә алым дип эшләсә,
Аллаһ Тәгалә аны хурлыкка төшерәчәк. Шуңа күрә исламда бу нәрсә бик җитди. Хәтта кагаз, документлар тутырганда да менә бу әйберләр белән уйнарга ярамый. Хәтта исламда әгәр дә ата үзенең кызын кияүгә бирә икән, егет кеше килеп, миңа кызыңны бир дип әйтә икән, атаның хакы бар. Кызымны бирәм, ләкин фамилиясына тимисең. Чөнки ул минем кыз. Ул минем бабамның исеме белән йөри. Чөнки күп вакытта безнең ничек килеп чыга? Бар бит инде кыз фамилиясе, девичья фамилия дип килә, әйе. Күп вакытта кыз кемгәдер кияүгә чыга да, әле ярый аны 1 елдан кайтарып атмасалар. Әйе, кирәк түгел синең кызың дип, мин башканы таптым дип. Ансыда булып чыга бит әле, шулай бит. Һәм кыз нишли? Ул гомер буе иренең бабасының исеме белән йөри. Бит аның үз бабасы бар. Менә иң дөрес гаделлеккә кайтсак, ата кеше шундый шарт куяла. Әйтә, кызымны бирәм, сиңа ди. Ул синең хатының булыр. Беренче чираттаның өчен син буласың ди, чөнки шәригатьтә әти тапшыра икән, кызның хуҗасы ир була. Ләкин ул үзенең нәсәбендә кала. Аның бабасы булган икән Әхмәт, ул мәсәлән Әхмәтова булып кала. Аның бабасы булган икән башка фамилияда, исемдә, аның бабасының исеме кала. Шуңа күрә ата кеше хәтта шундый шарт куяла, чөнки бу гаделлеккә якынрак була. Бу гаделлеккә якынрак була җәмәгать. Һәм кемдер, хәтта күргәнем бар, ишеткәнем бар, кемдер, мәсәлән, каядыр төрле Азия иленнән, башка илдән килеп, яки хәтта татарлар арасында ниндидер ул мөселманнар әз булган шәһәрдә яшәгәндә, хәтта үзләренең балаларын элек бит инде документта нинди милләт дип язалар, шул вакытларда күргәнем булды, хәтта үзләрен рус дип яздыручылар. Ягъни атасыннан гына түгел, милләтеннән баш тартучылар да бар. Мин бу милләттән түгел, юк, мин татар түгел, яки мин таҗик түгел, мин үзбәк түгел, мин менә урыс, яки мин инглиз, яки мин француз дип, хәтта үзләренең милләт, ягъни үз халкыннан баш тартучылар да бар. Һәм икенче насихат җәмәгать, кем үзенеке булмаганны, ягъни ул аныкы түгел, ләкин минеке дип әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә ди? Ул бездән түгел ди. Мин аннан баш тартам ди бу кешедән ди. Һәм ул үзенең кайтасы урынын җәһәннәмнән әзерләсен ди. Менә монда җәмәгать, әгәр дә беренчесендә кешенең исеме, кешенең дәрәҗәсе, честь дип әйтәбез. Шулай бит инде, аның атасының исеме, бабасының исеме кирү булса, шуңа күрә Пәйгамбәр әйтә, менә монда икенчесендә килә нәрсә? Монда кешенең малы килә. Кешенең малы харам булып тора. Кеше, әгәр дә башка бер кешенең малын нинди генә юл белән булмасын, ялган, хәйлә, хыянат юлы белән, башка зулымлык белән, көч белән әгәр дә ала икән, ягъни ул нишли үзенеке булмаганны минеке дип әйтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ул кешедән баш тарта. Пәйгамбәрбез галейһиссалату ва сәлям аннан баш тарта һәм бу минем өммәтем кешесе түгел, мин калдырган юлдан, мин калдырган сөннәт юлыннан тайпылган кеше була ди, һәм аның кайтасы урынны менә шушы кеше малына кергән өчен җәһәннәмнән була ди. Һәм җәмәгать чыннан да менә бу базар, сәүдә, кешеләр арасындагы шушы мал мөлкәтләрне алышу мәйданына кергәч, бик күп кешеләрнең иманнары, бик күп кешеләрнең намуслары сынала. Хәтта күп кешегә шушы намусын мәчеттә намаз укыганда саклау җиңелрәк, ләкин базарда ул намусын саклау авыррак була. Чөнки нәрсә? Фитнә килә. Чөнки аның нәфесе күрә бу мал аны алып була. Әгәр дә дөрес юл белән барсаң, ул авыррак килә, әзрәк килә кебек күренә. Һәм шуңа күрә шайтан әйтә, әйдә былай эшләп кара, әйдә былай эшләп кара ди. Һәм җәмәгать, Алла сакласын, кызганыч, бүгенге көндә кешеләр арасында менә бу в отношениях людей дип әйтәбез. Кешеләр арасында мугамәлә кылуда, алыш-биреш, башка мин сиңа эшләдем, син миңа эшләдең, менә монда шул кадәр таралган ялган җәмәгать. Шул кадәр алдашу таралган. Хәтта кай вакыт кешеләргә вагаз сөйли башласаң, хәдисләр китерә башласаң, менә дөрес сәүдәгәр, правильный, честный бизнесмен, честный коммерсант, честный торговец дигән сүзләрне әйтә башласаң, кайбер кеше көлә. Валлаһи көләләр кайберәүләр. Хәзрәт, ни сөйлисең син ди? Бизнес честный була алмый ул ди. Честный бизнес белән байып була алмый ул ди. Хәтта күп кешеләр нәрсә? Бизнес, коммерция, торговля белән ялганны хәзер бергә бәйләп куйганнар. Аны аера алмыйлар. Бит ул алай булырга тиеш түгел.
Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Дөрес сәүдәгәр, ягъни үзенең сәүдәсен дөрестлек белән алып барган сәүдәгәр кыямәт көнендә пәйгамбәрләр белән бергә булыр ди. Ни өчен шулай? Ул бит пәйгамбәр түгел. Ләкин ул шушы фитнә эченә кирип, шушы фитнәләнеп, ул да бит фитнәләнә. Аның да күбрәк аласы килә, ләкин юк, аның иманы бар. Юк, аның тақвалыгы бар. Һәм ул кемнедер алдый алса да, каядыр жайлый, майлый алса да, ул жайламый, майламый, алдамый, Аллаһ биргәнне дөрес юл белән ала, кыямәт көнендә Аллаһ аны пәйгамбәрләр белән бер дәрәҗәгә куячак иншалла. Шуңа күрә ислам безне дөреслеккә чакыра. Дөреслеккә чакыра. Ләкин җәмәгать шул кадәр алдашу, ялган таралган һәм кеше бу малның үзенеке булмавын белә торып та, нишли хәтта казый каршында, прокурор, судья каршында, нәрсә эшли, имам каршында бу минеке дип күкрәк кага. Кай вакыт аның теле старак булганга, аның адвокаты тәҗрибәле булганга күрә, ул бу малны ала. Ләкин бит Аллаһ белә, бу аныкы түгел иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең илчесе нәрсә диде? Минеке, аныкы булмаган малга минеке дип әйтүче ул бездән түгел диде. Мин аннан ваз кичәм диде. Хәтта икенче бер хадистә нишләде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям? Базарга килгәч җимеш сата иде. Җимешнең яхшыларын үскәлеп куйган иде. Кулы белән тыкты да астын карады. Астында чирегәннәре бар иде. Бозылганы бар иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям бу нәрсә диде? Нәрсә бу диде? Шуннан соң теге кеше әйтте: "Я Расулаллах, яңгыр бузган аны" диде. Ягъни яңгыр яуганда юешләнеп бераз чирегән инде диде. Аллаһның илчесе белә, яңгырны да белә нәрсә икәнен, җимешнең дә ничек чирегәнен белә, бүген дөньяга килмәгән. Ләкин Пәйгамбәрбез әйтте: "Нигә аны аска яшырып куйдың" диде. Нигә өстенә дөресен куйдың? Ягъни Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нигә кимчелеген күрсәтмәдең диде. Һәм нәрсә диде? Кемдә кем безне алдый, ул бездән түгел диде. Ул безнең өммәт, безнең гаилә кешесе түгел бу диде. Бу безнең өммәт кешесе түгел диде. Шуңа күрә менә бу сүзләр ярамый гына димәде. Ул бездән түгел диде. Шуңа күрә мөселман кешесе мөселманга хыянат итәргә тиеш түгел. Алдап, жайлап, майлап, яшырып, сылап, буяп җибәрергә тиеш түгел. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям бик каты кисәтте. Һәм кайбер кешеләр алар гаипләрен белсәләр дә танымыйлар, дөньяда хурлыктан, дөньяда позор, хурлык булыр дип куркып. Ләкин валлаһи кыямәт хурлыгы җәмәгать. Кыямәттә булачак хурлык аны бу дөньядагы хурлык белән чагыштырып булмый. Булмый берничек тә. Шуңа күрә бу нәрсәдән Аллаһ сакласын. Һәм җәмәгать, һәм бу малда гына түгел. Кай вакыт кешенең гыйлемдә, мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әгәр дә әйткән икән, үзендә булмаганны миндә булды дип әйтә. Мәсәлән, кемдер үзен галим дип йөри бөтен җиргә. Һәм кешеләр шуңа ышана. Һәм шулар чөнки бер авылга килсәң, кай вакыт миндәген надан мулла китәм дә бер авылга. Ул әбиләрнең гомергә мулла күргәннәре юк. Һәм син нинди галим килдең безгә? Мәйтәм, кайда халыкның гомергә ат күргәне юк, аларга ишәк күрсәтеп алып килеп күрсәтсәң дә алар аны ат дип уйлыйлар. Әгәр дә халыкның бөркет күргәне булмаса, каргага бөркет дисәң дә алар ышаналар. Шуңа күрә кайбер кеше үзен галим дип, мин шушы мәсьәләдә специалист дип күрсәтә. Һәм бу дөньяви гыйлемдә дә шулай. Бу дөньяви, бу диндә генә түгел. Диндә әлбәттә моның хәсрәте зуррак. Чөнки кешене хак юлдан тайпылдырырга мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Даллу ва адаллу ди. Алар үзләре дә адашуда ди, башкаларны да адаштыралар ди. Шуңа күрә хәтта дөньяви мәсьәләләрдә. Мәсәлән, кешенең баласы авырган, ул кемгә бара? Табибка бара. Һәм табиб әйтә: "Мин моны беләм" ди. "Булдырасың?" "Булдырам" ди. Әмма ул аны булдыра алмый. Ул аны белә булдыра алмаганын, ләкин үзен ятка калдырмас өчен яки ниндидер дөньяви бер мәслихәт белән ул шуңа алына да нишли каш ясыйм дип күз чыгара. Алла сакласын, бу әманәт. Табиб өстендә кеше гомере, ата-анасы аны давалый алмый, аны сиңа китергән. Шуңа күрә Аллаһтан курык. Аллаһтан курык һәм белмәсәң алынма. Менә ул яхшырак белә дигән. Мин адамында хәзрәт, син зур хәзрәт дип киләләр. Киләләр сәүдә мәсьәләсен чишергә. Мин аларга әйтәм: "Юк, менә шундый зур хәзрәт бар безнең шәһәрдә. Сәүдә мәсьәләсе буенча шуңа барыгыз" дип әйтәм. Кай вакыт киләләр хәзрәт эшкөр инде дип. Ярый, ул Фатиха, Ишкул Хуалла укып җибәрәбез без балаларга башкасына, ләкин аның ишендә зәхмәт, сихр утыра икән, җин утыра икән. Мин әйтәм: "Юк, мин моңа алынмыйм." Чөнки бар больниста да терапевт, бар хирург, бар онколог,
онкологияға бит терапевт кірмей, ол айта, жоқ, сізге онкологқа дейді. Шының кебек, хатта динде де бик көп ғилемнәр бар, һәм тәҗрибәле кешеләр бар. Шуңа күрә мин беләм дип күкрәк кагып, үзеңдә булмаганны миндә бар дип утыру дөрес түгел. Җибәрергә кирәк башкага. Һәм без бер-беребезгә шулай ярдәм итәргә тиешбез. Әлхәмдүлиллаһ. Бер-беребезгә юл куярга тиешбез. Һәм нәкъ шулай, җәмәгать, нәрсә генә булмасын, түбәгә басың бар, берәүгә киләсен дә түбәгә беләсен. Беләмчик белмәскә ди. Түбәсен яптыра, теге акчасын алып кача да 1 елдан яңадан түбәс үтеп җия. Бу бит хыянат. Бу хыянат. Белмисең икән тыгылма. Белмисең икән кирмә. Син лучше сибиркене әйбәтләп тота беләсең икән, сибиреп йөр. Әлбәттә гомер буе сибиреп тотып йөрмә, син өйрән аны, ләкин өйрәнмәсең икән кирмә. Эшне харап итмә. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтте. Безне кисәтте, нәрсә диде? Үзеңдә булмаганны миндә булды дип әйтмә диде. Һәм җәмәгать өченчесе дәлилсез хискә бирелеп, яки минеке генә дөрес, калган сезнеке бөтенесе батыл дип, күп вакытта үзеңдә ялгышып, башкаларга гаип тагу. Башкаларны гаипләү һәм җәмәгать Алла сакласын, соңгы вакытта менә бу шул кадәр киң таралды. Шул кадәр кемгәдер приговор чыгарабыз, шул кадәр җиңел итеп чыгарабыз приговорны. Прокурорлар, судьялар ял итә безнең кырда кай вакыт. Без тикшереп тормыйбыз, бер нәрсә әйтәм, бу бидгатчы. Каян әйттең син? Нигә дип әйттең син? Чөнки ул менә шунда 8 ел элек, ул менә шундай сүз әйткән, ул бидгатчы, все тамам, аңа барырга ярамый. Бу адашкан, бу кифрлектә, бу Аллаһның дошманы. Шулай итеп дәлилсез рәвештә кешене адашуда гаипләү, җәмәгать нәрсәсе куркыныч, Алла сакласын. Әгәр дә син аны кифрлектә яки Аллаһның дошманы дип гаипләдең икән, һәм ул Аллаһ каршында дошман булып чыкмаса, синең бу гаибың кемгә кайта? Бумеранг ул синең үзеңә кайта. Һәм Аллаһның дошманы син ул түгел, кем булып чыгачак? Син булып чыгачаксың. Шуңа күрә авызыңны ачып, кемгәдер гаип тагыр алдыннан 7 тапкыр түгел, 70 тапкыр үлчә. Аннарысың да авызыңны ачма. Ачма, кыямәт көнендә җиңелрәк булыр иншалла. Шуңа күрә Алла сакласын җәмәгать, бүген хәтта бар яшьләребез арасында, хәтта күпмедер гыйлемгә ирешкән, мәсәлән, бар безнең ул проблема бүгенге көндә, ул 10 ел элек киткән укырга, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә аңа бәрәкәтле җирләрдә, зур галимнәрдә укырга насыйп иткән. Мин гел андыйларга көнләшәм, чөнки миңа насыйп булмады андый гыйлемнәр алырга. Ләкин җәмәгать аның 10 ел Татарстанны, 10 ел Рәсәйне күргәне юк. Әмма бөтен әйберне күргән, белгән кебек көн сайын фәтва бирә. Facebook аша, WhatsApp аша, теге дөрес түгел, аңа барма, бу дөрес түгел. Сез аерылдыгыз, битте, бүтән юк сезгә. Сез никахлы WhatsApp'тан, алай булмый җәмәгать. Күп кенә зур галимнәр, әгәр дә җирдән, чит илдән берәү килеп сорау бирсә, алар алынмыйлар. Юк, мин белмим, сез кая яшисез? Сез нинди җәмгыятьтә яшисез? Мин белмим дип әйтәләр. Шуңа күрә алынмыйлар, чөнки син белмисең. Хәтта чит районга, чит илгә түгел, чит районга барып, берәрсе вагазда сорау бирсә, шундай сорау, провокацион. Алынмыйсың, чөнки син белмисең бу авылда ничек булганны. Тадлил шейх дип атала китапларда. Ягъни галимне, шейхне, имамны адаштырырга була сорау белән дә. Шуңа күрә Алла сакласын, менә бу нәрсәләрдән сакланырга кирәк җәмәгать. Сакланырга кирәк, һәм гомумән гыйлем иясендә инсафлык булырга тиеш. Кардәшеңнең гаибен күрсәң, 70 төрле гызыр тапты. Әгәр таба алмасаң, гаибне үзеңнән эзләди. Менә шуңа күрә җәмәгать, ислам безне инсафлыкка һәм бер-беребезнең исемен, җисемен пешратмыйча, бер-беребезне хөрмәт итеп, әгәр дә ниндидер бер-беребездә яхшылык бар икән, ул яхшылыкны алып, өйрәнеп, үрнәк итеп, әгәр дә бер-беребездә ниндидер кимчелек бар икән, аның үзенә барып әйтергә, кеше алдында түгел, бәлки кардәшем күрешик әле, әйдә бер сөйләшик әле дип, түгел анда пыш-пыш сул якка, пыш-пыш уң якка, яки җыелып Аллаһны зикр итә сурында, шуларны зикр итеп утыру, менә бу нәрсәләр безнең замана бәласе булып тора. Аллаһ Тәгалә үзе сакласа иде, һәм бер-беребезнең исемен, нәсәбен саклап, бер-беребезнең малын саклап, бер-беребезнең дәрәҗәсен саклап яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.